Исәнмесез, минем исемем Лилия Кадырова. Сез ТМТV телеканалында сөйләшергә кирәк дип исемләнгән тапшыру карыйсыз. Атна саен без студиябызга үзебезнең кунагыбызны чакырачакбыз. Ул татар дөньясында билгеле кеше булачак. Аның белән ихлас, ачык, гадел әңгәмә ясарга тырышырбыз. Киләчәктә сорауларны мин генә түгел, сез дә бирә алачаксыз. Ә бүгенгә әйдәгез кунак белән танышыйк. Тимаев Фирдус Фәрит улы, Татарстанның атказанган артисты. 1983 елның 3 февралендә Нурлат районы Түбән Нурлат авылында дөньяга килә. Кешеләрдә хөрмәт иткән сыйфаты тыйнаклык, гадилек. Елына 250 концерт куя. Якынча 10 хит иҗат иткән. 6 тапкыр татар җыры лауреаты. Ул Фирдус Тимаев, Татарстанның атказанган артисты Фирдус Тимаев. Сәлам Фирдус. Сәлам Лилия, сәлам ТМТV, сәлам татар дөньясы. Фирдус, менә игътибар иткәнсеңдер, үзең дә тамашачыда игътибар итер. Мин проектларны башлаганда синнән башларга бик яратам. Бу безнең бергә башлаган беренче генә проектыбыз түгел инде. Кулым җиңел, аяк җиңел, кулым җиңел. Шулай булсын. Җырлау кинода истәле бергә башладык. Сезон без синең белән җырлау кино алып бардык. Аллага шөкер. Kazanga kilip barışım 80'lerge basıp Kayılar mini tuktap da kolga ıştıraf tutup Aşulanmağız abiler jırla okiga kilem Firdus Jamayev'tan sizge yalkınlık kayınar selam Бүгенге көндә менә Фирдус сине күргәч, кычкырып җырлыйсы килә. Кемгәдер нәрсәдер аңлатасы килә. Акырып елыйсы. Акырып елыйсы килә. Гомумән ниндидер теге эмоциялар дулкынына килеп керәсең. Фирдус, менә син шундый энергияны туплап торыр өчен нәрсәдән көч аласың беренчедән, ниме? Чөнки мин беләм, синең теге сөйләгәннәреңнән, әле Нурлатка кайтып йөргәндә, әниең сөйләгәннәреннән, син бит бәләкәйдән үк андый булмагансың. Әле тиз генә телдә ачылмаган, ниме? Соңлап кына сөйләшә башлагансың. Сөйлә шул хакта. Минем 5 яшьтә генә телем ачылды, сөйләшә башладым. Шул бәлкем шул 5 яшькә кадәр энергияны туплаганмындыр инде. Туплаганмындыр. Энергияны каян аласың? Ул энергия, харизма ул Аллаһ Тәгаләдән бирелгәндер инде. Тик аны тормыш барган сайын ул энергияны дөрес бүлергә генә кирәктер дип уйлыйм инде мин. Кай вакыт янган вакытта була инде концертта артык эмоциягә кирип китәм дә кай бер концертка энергия нык бирелә, кай бер концертка җитми дә кала. Чөнки кай вакытта мин аны бүлә алмыйм. Бүләргә онытам. Кай вакытта инде мин аны дөрестә бүлә беләм. Шуңа күрә энергияны каян алам? Гаиләдән алам. Туганнарымнан алам. Тамашачымнан алам, җырларымнан алам, әйбәт хәбәрләрдән алам, кешенең шатлыгыннан алам. Менә энергия шулай киләдер дип уйлыйм. Фирдус, ниндидер фабрикалар аша түгел, менә үзен-үзе озак итеп сукмакны озак таптап, эстрадага шактый сикәлтәле юллар аша килгән кеше бит инде. Син менә бер җырлаганнан соң иртәгә теге танылган Тимаев булып уянган кеше түгел. Һәм әйтергә кирәк, теге халык арасыннан чыккан була. Сезне әтиегез бик яшьли бакыйлыкка китеп барган, гафу итеп бу темаларга кагылган өчен, һәм әниегез балаларны ялгызы күтәргән. Менә шул балачакка да әйләнеп кайтыйк әле. Әнидән килгән нинди киңәшләр, нәрсә сиңа менә шундый нык Фирдус һәм үз сүзенә, үз юлына бара торган Фирдус булып калырга нәрсә ярдәм итте икән? Безнең әтиебез инде бу дөньядан иртә китте, 45 яшендә. 46 туларга 10 көн калган именә, туган көн тутырып бетерә алмадык. Син әле студент идең. Мин студент идем, мин 4нче курста идем. Һәм ничек әйтим икән инде, бер кызга мин багышлап җыр язган идем, аның әтисенә, вафат булган әтисенә. Һәм октябрьнең 6-сы кайттым. Әти төнне генә кайтты. Без иртәнгә кадәр гармунда җырлап утырдык. Һәм мин ул җырны әтигә күрсәттем. Әти, мин әйтәм, бер кызның әтисенә багышлап җыр яздым, тыңлар дип. Ул
Жырны әти иртәнге 6-га кадәр җырлатып утырды. Үзе җылый, үзе тыңлый. Мин аптырадым, әйтем, нигә әти бу җырны тыңлата икән? Була мин бит китәм тиздән, мин бит китәм, әле аңламый бит әле. Җидесе мине озатты, мине әти бер кашанда озаткан юги. Авылдан, Түбән Нурлат авылыннан Нурлат автовокзалына. Бер кашанда һәм миңа бер кашанда акча биргәне юк иде. Гел әни затай инде, ул сорынды гел әни шише иде. Әти гел эштә. Һәм матур киенде әти. Шундай матур туннарын киде. Ничектер менә танымадым мин әтине. Шул шулай күңелдә матур каласы килгәндер. Озатты да, икенче көнне безнең әтиебез вафат булды бит инде. Син китеп баргач. Мин китеп баргач. Менә шул 18 яшькә кадәр әти миңа бик күп киңәшләр биреп калды. Мин бүгенге көндә дә әтинең киңәшләре белән яшим. Мин бүгенге көндә дә әтинең девизлары белән яшим. Бүгенге көндә дә мин балаларга әтинең өйрәтеп калган киңәшләрен, девизларын үземнең ике улыма өйрәтәм. Менә бер генә хәл сөйлим. Шундый авыр вакыт безнең әти инде безнең электрик булып эшләде инде. Һәм теге электродвигательләр гаражда бик күп безнең. Лампочкалар, теге кабельләр инде. Һәм китте теге шермеджиялары бит инде, светмеджиялары, шермеджиялары бит инде. Безнең гараждагы, әгәр гараждагы барлык булган шушы светмеджияларны саткан булсак, без яңа машина да лайык, квартира да лайык, безнең тулганы юк. Хәзер әти бер вакытны кайтты да баскычта, веранда баскычында сөйләшеп торабыз. Әти бәйрәмдән кайтты, әзрәк инде бәйрәмдә әйткәннәр, теге яшер батырның түгел инде. Әти мен әйтәм, нигә без гараж тулы әйтәм, сатырга әйбер бар. Бар әйтәм, колхозга кирәк тә түгел инде әйтәм. Аның яртысы җанып та биткән инде. Ул теге электродвигательләрне. Кабельләрне әйтәм, соң әйтәм, әйдә Нуратка алып барабыз да. Бу тапшырабыз. Әйтәм, акча да була. Миңа әти шундай үзәткәне. Булам, мин үләрмен. Мин үлгәннән соң, син урамда барганда, сиңа бер кашанда авылдашлар әйтмәсеннәр, менә урамнан бара, Карак Фәрит малай дип. Һәр вакытта дөрес яша. Бер кашанда алдама, урлама, бер кашанда лицемер булма. Һәр вакытта туры юлдан бар. Беләм, туры юлдан бару авыр, тик киләчәктә синең үзеңә рәхәт яшәргә була дигән. Мин аны хәзер генә аңладым. Шуннан да мин авылга кайтам, минем әти турында бер сәбәр шулай әйтә алмый. Һәм миңа да әйтә алмыйлар. Мин улларымны шуңа өйрәтәм. Киләчәктә минем улларыма шулай әйтмәсеннәр. Синең әтең шундый иде, синең әтең бундый дип. Менә бу бер генә мисалга бер мәгънәсе салынган әйе. Менә балаларымның да минем белән горурлануын телим дисең, бүгенге көндә балаларга менә сезнең гаиләдә нәрсә ярый, нәрсә ярамый, ачык, анык кына әйтелгән сүзләр бармы? Менә мәсәлән, ниндидер ялгышларны Фирдүс әти буларак гафу итә, нәрсәләр өчен бик каты эләгәчәк? Юк. Балаларына мин дөресен әйткәндә бер нәрсәдән дә тыйганым юк. Бала һәр нәрсәне татып үсәргә тиеш. Әгәр дә нәрсәдән бер какты тыйсаң, ул киресенчә шунда эшли башлый. Бу минем фикер генә. Ирек бирәсең. Ирек бирәм. Әлбәттә, ирек бирәм дип, мин яратмыйм кунаклар утырганда теге без өлкән теге, инде Олы кешеләр сөйләшеп утырганда сүзне белдерсәләр, яратмыйм шәешеп утырганда килеп пулы белән анда стелдән нәрсәләр алып китәләр. Мен шундый әдәплелек кагыйдәләрен һәр вакытта саклыйм, һәм ул минем әйтелгән. Мәсәлән, чөнки без зурлар утырганда балалар минем аерым ашыйлар, чөнки безнең бит инде әзрәк шунда килде кирәкмәгән сүзләрдә ышкынырга мөмкин. Шуңа күрә бер вакытны гына әзрәк
Менә үзем ничек кенә тәрбиягә өйрәтсәм дә балаларны, зур улым мине бик каты бер оялдырган ие, хурландырган ие. Дуслар белән инде матча кереп, әзрәк безалкогольный пиво дигән нәрсә бар бит инде. Дуслар артыннан калмыйм дип, безалкоголь пивоны ачкан гына им, зур малай килеп тә чыкты. Ты что пьешь? Это же вредно. Сез белсәгез әйме, мин җир тишегенә кирип китәрдәй булдым. Мин үз-үземне куя белмәдем. Әй улым, мин әйтем. Син берәй-бер сөйлисең, әгамәлләрен белә икенче әйбер һәм баланың. Әйе, мин бит инде Силекс аңламый. балаларны бер нәрсәгә өйрәтәм, үзем алдакчы булып чыктым бит инде. Сез белсәгез, мин үземне шундый начар мин нәрсә әйтергә дә белмәдем. Җир тишегенә чыгып төшеп китәрдәйм. Улым, мин әйтәм, дөрес әйтәсең, мәтәм мин синең каршыңда гафу үтенәм. Мин әйтәм, башка мондай әйберне күрмәячәксең. Чөнки нәрсә Менә улларча сөйләшәсең инде. әйе, улларым белән Микаровкада зурарча сөйләшәм. Кичкенәсе бит инде аның бөтенләй. Шок. Ансы инде ходящий боевик, шулер. Урыс әйтмешләй. Ул Баш кисер. баш кисәр, ул дымбыр шатыр. Ну, ансы да сүздә юк. Ничек кенә теге шук булса да, тәрбия гыннан тәрбияле. Алай теге без әйткән сүзләргә колак сала дип әйтәсе килә. Әлегрәк бит син районны концертларга да алып чыгадыр инде. Туйдымы район, әллә инде синең хәзер укысын бала йөрмәсен дип уйлыйсыңмы? Менә безнең район шәйлек вакыттан безнең белән гастрольгә чыгып киткән ие. Ул балакай машинада яшәде дип әйтимсең инде дөресен әйткәндә. Һәм сыңнан ул бала туйды ул. Туйды. Туйды ие. Бер вакытны бөтенләй концертларны күрмәскә әйләнгән ие. Аннан инде ял итте дә, хәзер минем җырларны икесе дә инде концертларны карыйлар, алар киенеп чыгалар, кылычлары тотып анда мәш киләләр инде. Шуңа күрә зур улым минем белән гастрольгә җырды ул. Чыгып бийде иде, аннар кичкенәсе дә бит инде. Урысча да сөйләшәләр, татарча да сөйләшәләр инде. Теге үзем ничек кенә теге патриот артист булу карамастан үзем бит инде тамашачы гел тел, милләт дип бит инде янабыз. Үземнең балалар шулай менә урысча да сөйләшәләр инде. Менә шулягы бар. Тик өйрәнсеннәр инде, урысча да өйрәнсеннәр, инглиз телендә дә өйрәнсеннәр, татарча да сөйләшсеннәр. Хәзер дөресен генә әйткәндә, безнең җәмгыятьнең бик зур бер авыруы инде ул. Менә мин дә ике бала әнисе буларак татар мәктәбендә укый. Өйдә син татарча сөйләшәсең, бала сиңа русча җавап кайтарганда әлләнчек булып китә шуннан да. Алар бит джунглида үсми, аларның менә иптәшләре бар, кызыксынулары бар. Шуңа күрә әле татар телендә эшлисе эшләр бик күп. Юк, анда эшлисе эшләр күп дип беләсеңме? Менә мин дә бит урысча сөйләшмим иде. Минем резидентым да урысча сөйләшмим. Без барыбыз да татарча сөйләшәбез. Әниләр, туганнар, барлык дуслар. Тик балалар менә мәктәптә. Менә әйтәләр бит инде, идә имеш татарча сөйләшсәм, бала татарча сөйләшә. Мин ул фикер белән дөресен әйткәндә килешмим, чөнки күбрәк садикта, мәктәптә менә алар инде урысча сөйләшкәч, барыбер идәдә алар шушы сүзне кабатлый дип әйтәсе килә. Чынлыкта да шулай. Мин менә теге өйдә сөйләшеп кенә булмый дигән белән дә килешмим. Ансы өйдә дә сөйләшергә кирәк. Ләкин баланың туган теле яңгырарга тиеш мәктәптә дә, бакчада да, урамда да һәм иптәшләр арасында да. Әлбәттә. Кухня теле генә булып яшәргә тиеш түгел безнең туган телебез. Монда шуны әйтергә кирәк. Авыллар бетте, тел бетте. Авыллар бетте, гырыф-гадәт бетте. Әйе. Авыллар бетте, татар дөньясы бетте. Шәһәрләр, районнар гына татар телен, татар милләтен алып кала алмый. Без ничек кенә татарча сөйләшсәк. Тырышсак. Чөнки барлык менә татар милләтенең йөрәге ул авыл. Менә һәр вакытта. Чөнки без авылда, мәсәлән, Түбән Арталында
Bizning özebizning Яңа ел, özebizning бәйрәм, özebizning татар телендә балай гына әйтәм инде, без районда алай булдыра алмыйбыз. Югыл районнан гына да түгел Фирдус, бик нык темплар белән глобализация килеп керде безнең тормышыбызга һәм баланың шул әлеге дә баягы телефоннары, YouTube каналлар менә бер яктан барысы да бик әйбәт, ә икенче яктан без әле өлгермәдек татар телендә шуның кадәр күп контент җитештерергә. Анысы да бар. Синең сүзеңдә дә хаклык бар. Сүздә юк. Белмим, мин шулай гына дип уйлыйм. Чөнки барыбер проблемалар күп инде, проблемалар зур. Безнең ул темага кагыла башласак, без хәзер синең белән Лека иртә таңга кадәр сөйләшеп, бәхәсләшеп, сөйләшеп бетәчәкбез. Шулай анысы да бар. Ләкин менә татар теле темасына кагылгачтан синең бит инде татарлар дигән җыр бар, име? Һәм ул бик шундый моментында чыккан җыр. Әйтәле миңа, менә миндә 3 вариант бар. Беренчедән, ул җыр заказга язылдымы? Икенчедән, бу нәкъ менә халык сан алган вакытта тукта татар өчен нәрсәдә булса эшләнеп синең үзең язган әйбер булдымы? Һәм син аның шундый гаугалар күтәрелдәй җыр булуын аңладыңмы язган чакта? Заказ буенча язылмады. Жанр исәп исеменә язылмады. Күңелдәге булган хисләрне, күңелдәге булган киләрне, җырларны, әйтәсе сүзләрне заказга язып булмый. Димәк, син заказга күпме түләсәләр дә җыр яза алмыйсың? Юк, ул җырны мин берничә ел уйлап бирдем. Ничек кенә бер менә шундый гимн стилендә дип әйтим инде, гимн кебегрәк бер җыр язасы килә дигән. Җыр язасы килә. İşte şu koynap yeriydi. Nişik kine jar yazarga iyiydi deyip indi. Ondan meni bitinde meşerler вперед deyip kullarını küterip kışkırıp yeriyim bitinde big zor gavga küterdiler. Yanası Firdus Temayev meşerler вперед deyip şunday büle deyip indi. Tatarların büle deyip. Bu big zor söz buldu bu mingə. Çıktır politika kritler деп әйтемсең инде. Хотя без бит нәҗәрчәгенә кешеләр. Һәм шул көнне без татарлар җырны клип яздырып ятайык. Иң кызыгы шул бит. Һәм егетләргә әйттем, сезгә 3 көн срок бу клипны срочно чыгарырга кирәк. Зарада. Фирдус, без беренче телгә алмыйбыз. Белергә кирәк. Кирәк. Һәм шушы сүзгә аны туры килеп бит әле җан исәптә туры килде. Шушы сүздә туры килде, гауга да туры килде. Һәм минем җыр белән барсаның авызларын ябып куйдым. Сүздә юк. Димәк, син үзеңнең милләт турында җырлыйсың икән, син инде беренче таның бүлү. Политик, син уже политика кирдең. Син сәясәткә кирдең. Син сәясәт кешесе дип әйтәсең. Ondan курыкты мин ул җырларга концертта тамашачы ничек кабул итә икән, ничек кабул итәр икән. Чөнки милләт турында җырлау бик авыр. Нәрсә дисәләр дә. Мин пирамидада концерт оештырдым. Кем татар милли киемнәрен киеп килә, без бүләкләр бирәбез дип. Бер атна йоклый алмадым. Мин әйттем, чыннан да кемгә кирәк инде? Килерләр микән? Кызык түгел бит инде бүгенге беректә яшьләргә дип. 100дән артык тамашачы. Балалар, өлкәннәр, яшьләр. Кыска юбка, башында калфак, аягында читек. Андый кызлар да бар яйны. Сез белсәгез әйме, менә мин бүгенге көндә дә ул концерттан ойный алмыйм. Менә шушы этәргәч булды. Аннан Шаллыда яшьләр көненә чакырдылар. 100 меңгә якын тамашачы мәйданда. Мин хәтләндер артист битендә, соңыннан мин җырлыйм. Сәгать ярым 2 сәгать концерт белән. И соңыннан татарлар җырын җырлыйбыз. Барысы да утларны кавыздылар, кулларны күтәрделәр. Күздән яшьләр ага аны әйтеп бетергесез. Ул эмоция менә шушы менә 1-2 концерт миңа ныкта куйды. Фирдус,
Сен бұл жырларға тиіш, сен бұл жыр білен әйдеп барыға тиіш. Чөнки вакыт уза, енді менің бюджетыма да 10 ел өтті бітінде бірінші сезонға шықтық. Біз өзіміздің міне жырларыбыз білен, өзіміздің милли киімдеріне кигізіп, ұялмасқа тиішпіз, хурланмасқа тиіш, өзіміздің тілімізді татар тілінде сөйлешерге тиіш деген шундай лозунг белән бүгенге көндә дә барам. Менә шул концертлар ул бит инде артистның бүтән гомере шул юлда үтә, гастрольдә үтә диләренә. Бүген кайдыр 70% тормышың шул гастрольләрдә үтә бит инде. Гаилә, балалар тәрбияле күбрәк резидә кумдаймы? Һәм менә гастрольләрдә булганда барыбер Фирдус Симаев концертына хатын-кызлар да килә, хатын-кызлар да язалардыр, әмма резидә ничек карый? Резидәнең бик сабыр хылыклы икәнен беләм дә, шулай да иде бураннар дулаган чаклар буламы, Фирдус? Yok, biz mana iyide Allah'a şükür biz Rezida bilen bir kaşanda küstümesin tabi. Buna sözge söz kelgen yok. Başka vakitte da motor dolkunda men aytalar bitinde mana komentariyallara sen bu zver bilen çıktırasın, yaşaysın, Allah yardım bersin senga deb. Men sözde yok. İşke karata men bir kırız. Gailemde satlarga bik kırısmayın. Bizimden milletimiz için yanıp getirin. Eymi? Konsertlarda men bitinde her vakit gülüp durayım. Kişi meni öyle gailede şol men Rezida'nı kinap duramanda, yerlesi men annem sevlendir. Buğup duram, çıktır men anı gel pişmaktakını atam. Yok. Men kiresinçe iyide şunda dolkunda, rahat dolkunda. Tanış Firdus men. Tanış Firdus men. Men şundan da tanış. Hatta tışta bulgan problemalarını da men unutam. Tışta bulgan problemalarını da benim Rezida unuttira. Özünün yılmayı bilen, özünün zirekliği bilen, balalarını bir kışalar olsam, rahat bulup gitti. Şuna göre bizning tıştaga problema ide yok. En muhimi şu. Men şuna göre baxtli, şuna göre men Firdus Temayev, men şuna göre sahnede 10 yıl duram Rezida markasında. Eğer de ul kinneşi, eğer de ul her bir hatın kızın energiyani so'rab tursa, energiyani so'rab nervaga tiyip tursa, belki mende Firdus Temayevning ismi әлі qachon sızılgan bo'lar. Gözlerimde meni unutamazsın, kar bürküde buluttun arman, güvelekte yaşap yerermin de, kirpigine kilip kunarman. Köp yazarlar, köp zapiskalar жиберәләр. Mümkünmü sizning bilan kofe içerge, men seni yarattam, üzüңə də qarşı, jırıңa da qarşı. Andaylar da var. Men senin için ayrılırga əzdir. Benim seni обеспечитирге байлыгым җитә, әйдә миңа килде işler de var. Sen Rezida bilan не пара дип язучылар да бар. Rezidaga da köp yazarlar. Firdus meni yarata, meni yazdı. Anda köp indi. Şuna göre indi. Siz nechekdir tanış qaraysiz bunday birlarga oilada? Tanış qaraymiz nechlarga. Demak sen benim xotinim Rezidam şartlanagana, agar da meni xotin qizlar yarata ekan, irod bo'larak artistni yarattirga teshlar bitdim. Agar da artist ol nindidir bir sekimliligi bo'lmasa, agar da ul muhabbat bilan toshib turmasa, ul artist bo'lib bitdi. Shunga ko'ra qarab turasiz bilirga aytish. Bor ko'relmovchilar da var endi. Jırlay bilmey, okra, kışkara, nenavижу, onlar da var. O'zlari konsertga kelib turarlar onlar. Sen bu usal kommentariylarda yozasın bitimi? Yazam men. Hozir bilmayman, Yazam, hozir yazam. Hozir yozasın. Hozir tim bo'la yazam. Hozir Boshqirdiston xalqlaridan so'ng, hozir endi tega gel, yil sayin tega gel orqaga pishak narsalar so'gib turgach, bilasizmi, tega уже Ancha beri men deshmay qolarlar deyishim, shunday o'y. Onlar suguna ekan, men de sugunam, suguna bilan bitdim. Narsasi bor endi. Ko'rsatdim, sen bar tilla. Usal etib açıqlanish Bar. Agar usal kishiga usalmayman. Motor so'z aytgan kishiga endi men endi shaxsan o'zimga da yozam, bek rahmat sizga deb.
Менә Башкортстан хәлләре дисең, име Башкортстан хәлләрен искә аласы килми инде хәзер, име сәясәткә керәсе килми, шулай да менә өстән генә йөреп чыгыйк әле. Хәзер ничек соң хәлләр? Элвин Грейның сәхнәдән китәм дигән сүзләрен ишеткәнсеңдер инде. Син име ничек карыйсың, нәрсә уйлыйсың ул хакта? Һәм гомумән менә сез бит инде бер ара бик нык дус булдыгыз, аннан соң бер мәлне инде дошманга айландыгыз, аннан соң тагын дуслаштыгыз. Хәзер ниндирәк ситуация сезнең? Мин бит Радик белән дошман булмадым. Минем Радик белән бөтенләй проблема булмады. Әйе. Минем проблема Башкортстан белән. Шул татарлар җыр аркасында да булды инде ул. Анда хоккей... Салават Юлаев турында син бик... Без инде шаяр җыр язган идек, хоккеистларга. Хотя мин бөтенләй фанат түгел. Мин хоккей караганым да юк. Менә дөресен әйтәм. Бер гомеремдә бер тапкыр бардым хоккейга, монда Казанда инде. Шунда да клип төшердең дә һәм шунда га Юк, ансы түгел әле. Аңа кадәр барган идем, мин анда кайф ала алмадым. Ләззәт ала алмадым, минем өчен бар инде. Шуңа күрә мин шаяр язган идем. Аннан менә Башкортстанга, минем проблем Башкортстанга кертмиләр. Концерт кую белән. Әйе. Радикка мин үпкәләмәдем, чөнки һәр булган вакыйга ул кешене кирдән кешкертә, ныгайта. Әйе. Яңа яктан аша. Яңа яктан аша, әйе дөрес. Димәк шулай булырга язган. Әйе. Әйтәләр бит дошманыңа, иң беренче син дошманыңа рәхмәт әйтергә тиеш. Иң беренче син рәхмәт әйтергә тиеш кем синең аркаңа пычак кадый. Кем сиңа авырлык тудыра. Син Радикны аркаңа пычак кадады дип белсеңме? Мин ул турыда бер сүз дә әйтмим. Мин үзем белән бу вакыйга ачыклады Радик кына түгел, бөтенләй гомумән артистларның кемнең кем икән ачыклады. Син белсәң, мин шундый шатланып туя алмыйм. Хәзер мин беркем белән дә аралашмыйм. Теге иеме кунакка чакырмыйм, элекке кебек гадилек юк. Елмаям, сәлам бирәм, эштә һәр вакытта да граница тора. Нәрсә белән бәйле мин менә шул сорауны бирермен дә дигәнем, чөнки без бит инде зур проектларда очрашабыз. Гадәти хәлләрдә генә түгел, елмаясың, күрешәсең һәм үзеңнекеләр белән генә кирип бикләнәсең. Ниндидер менә аралашу юк. Нәрсәдән бетте бу аралашу? Менә Әллә бу йолдызлык ширетер бәлки көтәс? Юк, йолдызлык шире булса, мин бит инде аны 10 ел элек йолдыз шире белән ширләгән булар идем. Аның йолдызлык шире нәрсә инде? Тамашачы белән мин ахырга кадәр фотоларга төшәм. Мөрәҗәгать итсәләр һәр вакытта да. Йолдыз шире күренеп тора бит инде ул. Аны нәрсәсен әйтәсең? Булай, менә шу хәлләрдән соң, Ышаныч бетте. шу хәлләрдән соң үз-үземә теге үрсәтмәшә булып ясадым да инде бетте. Нәтиҗәләр ясадың? Нәтиҗә ясадым, шуңа күрә, шуңа әйтәм бит, менә һәрберсенә мин рәхмәтле. Һәрберсенә рәхмәтле. Берсе белән дә дошман түгел. Радикка килгәндә инде татар безнең истрадан китәм дигән, үзенә карый инде, ничек җайлы, һәр кеше тормышта ничек үзенә җайлы шулай эшли. Кешегә бит акыл биреп булмый. Димәк, алар инде үзләренең планнары бар, үзләренең фикер эшләнгән эшләре бар, эшлисе эшләре бар, планнары бар. Үзләренә карыйлар инде. Мин дөресен әйткәндә бик хәзер күп артистларның тормышы белән кызыксынган. Миңа кирәк тә түгел. Үземнең хәзер менә үткән ел шул Башкортстан аркасында, операция аркасында мин инде 10 еллык юбилеема әзерләнә алмадым. Күп хыялларым тормышка ашмады. Һәм 10 еллык юбилейны шул җитешмәгәнлек аркасында әзрәк минем ничек дип әйтәм инде, тиешенчә күңелемдәгечә булып бетелмәде концерт. Быел шуңа әзерләнәм. Быел ныклап әзерләнәм, клиплар төшерәбез. Менә Барыс медиа компаниясе белән әзерләнәбез, бергәлектә эшлибез. Быел инде 4 ел татар җырында катнашмаган, татар җырында катнашам, Team TV проектында катнашам. Һәм инде солянкаларда да бергә күрешербез әле. Менә Алла теләсә, бик күп сезнең проектларыгызга катнашырга ризалык бирдем. Үземнең эшләрем бик күп. Яңа җырлар, яңа клиплар. Быел әле безнең группада 8 яңа талант керде.
Çünkü indi büyüyüşe kızlarımız arayında kevge çıktı. Azat'ın oyak avurta gitarist, ol gruppadan çıktı. Büyük köp indi. Yana talantlar aldık, hazır yana enerji bizde, yana dert. Şuna göre Tiyamayev özü kvartayı barsa da grup her vakitte yaş olur gatıyır. Gruppa degenden Firdus, mine sen bir kırış yetekçisiңдер kebek tuyula миңа, әйтәле миңа шулаймы бу? Һәм группаның яңарып тору сәбәбе дә шул синең кырыслык һәм сиңа түзә алмыйча качучылар бармы группадан, әйтәле шуны. Һәм бүгенге көндә группада иң кызыксындырган сорау бит инде егет кызлар тиешенчә үзләренә акча эшлиме? Bilesme. Yigit kızlarının işten çıkıvına benim de gayb var. Kızılık da var. Onların gaybı da var. Gayipsiz çıkışlar da var. Trileri var. O bitinde tırmış. İş. Ol iş. Min kırısta şoluk vakitte indi. Bir geybet de bulup Bir koyam. geybet de bulup koyam indi. Usal da bulup koyam. Bardır indi. O 20 kişini men şu aytıp durga gerek. Tik şulayda bir konflikt bilen çıkıp gitilgen kızlar yigitler bolsa baribir ahırdan direktorlap yeri mene Gülzada bilen biz uzakkına 5 yıl benim Türkümde işledi. Ondan ezrek şulay azgışıp dolaşıp şulay. Nechiktir şulay buldu indi mene. Bulda kız ukandı, men de kız ukandı şulay işten çıktı da bir yartı yıllar yaş bir şey yergenik. Ondan mene baribir tege Kızılık uzdu. kızılık uzdu. Birge işlegen heybet günler iske düştü. İske düştük hem indi şaltıratışıp azıkkına sileştik. Gafular ötündük. Metem singilem bulgandır indi deyip indi. Kadir indi aralaşabız. Kunaka kilmin eytem. Çünkü nersege ne diysek de onlar benim balalarım kebek. Birge küp muğamır ötken bitinde. Бар инде, мен үземне теге ангел диялмын бит инде. Бар, шуңа күрә кемнәр миңа бүгенге көндә дә үпкәттә гафу итсеннәр, гафу итенәм. Кемнәр инде матур чыгып китте, аралашабыз. Гүмме булай аралашабыз инде. Аның хәтлем теге җүләрләнгән юк дип әйтәм инде. Зарплатага килгәндә башка артистларны белмим, әйтә алмыйм. Min özümün gruppadagi kızlarını, yigitlarni öpkeletirge tırışmayım. Jaykkene de şu saban toylar, meclisler geçakırsalar da men özüm barganım yok. Her vakti da benim bilen özümün Türküm bara. Yanda bizge 100 bin tölelerme, 500 bin tölelerme, 200 bin tölelerme her vakti da benim ul balansını tutup tırga tırışam. Zor şehirlerde aynı premiyalar da verem. Tuvan günlerinin her birisinin şulay temne tortlar, şeyler şirinde yüzümden de bölek istep grupa bilen yığılışıp ben şimdi motor veremler uzdurabız 25 fevral yangi yıllarına indi yangi yıllarına bıyıl mene büyük motorgana uzdurduk bir restoranga bar bütün grupаны jiyip şuluk vakitte 2 tapkır çıkış yasadık akşa da işledik hem şunda men alarını yangi yılda uzdurttırdım andi momentlarda bulay indi. Şuna göre bulay abijay titken yok kebek indi. Hem senin jin aşığını nerse çağırala? İş vaktinde mesela. Bilesmi? Koy vakitte benim başka elende kildik ben fantazi uylar kirip yüzünün de keyfini bitire alam. Koy vakitte mene kilip kiremiz alga, değil mi? Hem nedir bir enerji kireyim mi? Benim işten o enerjini ite. Mene anlatamam mene. Mene koy vakitte kilip kirem, mene o konsertte da şulay. Bir konser koygandan soň öyle bitem. İkinci vakitte başka zalda konser koysam, men konser koyurga men şunday özür mene, nechikdir mene, şunday enerji mene qaynap çıgaydı, qaynap tura. Men ana aytalmayman, mene iştagi dulqin, o mening dulqinim. Ana men özümden qatalmayman. Koy vakitte suga bir qatamda, öpkeletip bir qatamda andan özüm öpkenip bereyim endi. Anası senin dulqinga eğlene indi bir kollektiv taşlagan kişi. Mene öz üstünde işleyim indi. Bıyıl bigirek de öz üstünde işleyim. Ol öz üstünde işlerge meni şulay xalık erete, rezidam erete indi. Ol birgine barıp keledi Kazan konsertinde.
motorum sen de işlemiyorsun. Nege sen mesela Lianaga kışkırdın. Nege sen sügünesin. Koytkaşa çıtır etitesin. Motorun ayta olmayın. Sine bir de kilişmeyin. Sen sügünerge tiyiş tügül gruppada. Sen kışkırga tiyiş tügül gruppada. Sen nege sen gayretini çekiresin. Şunday ul meni gel minuslarını aytıp tura. Külep, regulировать etip durayım. Mina sizde yok, mina yat indi. Aytıp taşlagaç. Yat hem men ol hatalar üstünde işlerge tırışam. Bıyıl indi gel tibeti benim tanış psikolog dostlarım da var indi. Allar bilen de aralaşam indi. Kengeşler de sırayım indi. Hazret Ramil Hazret bilen de bik uzak vakitler uzdurabız indi. Meşlerge bargaçta silerşip turabız indi. Köp vagazlar tınlayım. İzeciler gide bu mizgeller Üteğmer yaktı ıssıza Salma katla tukta bırılıp kara Senin izlerinden kim uzak Rahmetli Rabbıma Büle gitken her kim bağına Rahmetli halkıma Dostlarıma, yakınlarıma Jırlawa kitapşırуу vaqtında Semiha kelden yaşap qalyk degen, gymyr öte degen jırnaymy. Semiha birinci tapkır grimyorkada jırladың da bu hit bulaşak bitdidin. Hamul jır hit buldu. Ham sen aydasan, men jırnyň hit bulasın yazganda ok bilem. Nindi kriteriýalary bar Firdus? Jırnyň hit bulmagyny bilgiläwde. Kriteriýasyny aytalmayman da. Mana ýalgystyrgyny ýazuga. Men o jyr bilen ýaşadym bit. Mana yazdım da ýa-da sinzatorda yazdım da men o jyr bilen ýaşadym. Meňe şaltyratalar, meňe nerser silýler eme. O jyr mana şoý koydum maşynaga da telefondan indi. Men o jyr bilen ýaşaýym. Bilemmedim bu hit. Yalgıztırna turunda bir gine sırap bereyim әле. Ol bit şunun katlek güçlü material көңелнең yalgızlığı turunda, janның bergelenüwi turunda. Sen bugunky künde iň populyar artistlarning birisi. Tamaşaçy tuly zal, ide bäxitli gaýle bar ime. Hem sen şunun katlek yalgız, көңel yalgızlığı hem bergelenüwi turunda ýazasyň. Nersede bu, ninde bolsa hisler kişirýdimi? Äle bayağı şol teге Firdüsläniň dulkyna keldimi seňa? Firdüs'nün köngeli ikiye bölüngen. Birisi bäxitli Firdüs. Mana sen etken sözler mana gaýle, tamaşaçy. Birisi ýalgys Firdüs. Her wagt. Çünki köngeliň bir ýagynda gel şatlyk, gel näşunday motor haberler, motor tırmış, ikinci ýagyndan ýalgızlyk. Tırmış barışında bitinde ýogaltylar da köp boldy. Awır momentlaryň bek köp boldy. Jyl saýyn äle oşa ijatda da nişik diýip etem indi kynawçylar köp. Tegi sikelteler köp. Şol. Hatta Germaniýaga operatsiýaga barganda da ellendi uýlar kirdi. Wagt jetdi miken, ölem miken, ijatym sünem miken, ijatym bildim miken. Şol ýalgystyrma şoý tory kildi miken diýip ýalgystyrma bilen baryp gaýtdym. Düşlerime birgele biliriz Görelbe Hallerimini Bilelbe Senin jyly kışağına Mıhtaç şağım İzgelene bir gelene Yetim canım Kaynar utta yanar Buzla suda kalan Ni halitim miken Ni
Nişe güdün iken Tarmış dolgunları Min bit yalğızdırına Zini qaralaştırma Nikal edin iken Nişe güdün iken Tarmış dolgunları Менә хәзер әлеге дә баягы шул тамашачыны дер селкетеп алган операция турында иде сөйләшеп үтик әле. Бүгенге көндә сәламәтлекләр ничек? Бүгенге көндә сәламәтлекләр Аллага шөкер, аяк инде әкрен генә җайланып килә. Шул операция вакытында да шатланышлар бик күп булды бит инде. Алай булмагандыр. Син күңелең белән шулай кабул итәсең. Юк, миңа яздылар хәтта. Нәрсә дип яздылар? Да, булды инде смыслар. Бетсәң бит дипме? Юк. Шундай мотор смыслар булды инде. Evet. Теге пси турында да бит инде ялгыш теге шаяргач. Ул пси турында урынсыз шаярудан соң син шулай ук үзеңә бик җитди нәтиҗәләр ясадың бугаймы? Бик җитди. Ул беләсезме, менә мин һәр вакытта да гаиләдә үрнәк кеше булгач, туганнарым алдында, әнием каршында инде әни өчен мин ничектер тәрбияле малай аның горурлыгы булгач, бу хәл мине сындыра язды. Мин бөтенләй әлләнди болытларга китеп бардым. Сүздә юк, бер пиар булды инде ул да. Но мин аны пиарны кабул итәм. Миңа калсам, синең белән бәйле гаугалар, әйе, кемдер ул гаугаларны нәкъ менә пиар өчен ясый, ә син шул эмоциональлыгың белән килеп керәсең кебек анда гаугаларга. Мин кабул итәм пиар. Мин үземнең әгәр дә үземнең биюем белән, үземнең җүләрлегем белән, шаяруларым белән теге мине әгәр дә теге обсуждать итсәләр, мин киресенчә шат кына. Мәсәлән, әймәндә крыша башынан җырлаган, күлгә кереп җырлаган, ансы минем җүләрлек. Мин яратам җүләрләнергә. Синең бер өлешең. Бер өлешем ул минем җүләрлек. Яратам мин теге безбашный стильләр бит инде. Тамашачы мине шул өчен дә ярата бит әле. Безбашный ул минем беренче урында тора. Уйламыйча сүзне әйтәм, мин ансы ярар. Монда ничектер нәрсә булды белмим. Теге монда пиарны яратмыйм инде. Күңел төшенкелегенә бирелдеңме? Тамашачы синнән йөз дип уйладыңмы? Нәрсә булды? Юк, төшенкелеккә бирелдем, авыр булды. Туганнарым алдында да, әнием алдында да, гаиләм алдында да әлләнчә мәзәк булды инде. Тамашачы мине киресенчә күтәреп алды. Шул тамашачы гына тотып калды мине. Синең яклы булды. Минем яклы булды. Эш дәвамында конфликтлар чыкмый тормый инде, ул эме той үпкәсез булмый диләр, эме оештыру моментларында. Андый үпкәләр синең Барс медиа компаниясе белән дә булып алды. Һәм менә хәзер синең ниндидер әйтеп үттең, татар җырына кире кайтам дип, Барс медиа проектларына яңадан кайтам дип. Әз генә комментарий сорыйсы килә синнән әлеге вакыйгалар турында. Юк, инде мин Барс медиага лай үпкәләп йөрмәдем. Анда инде үзләрендә үзгәреш булгач, мине яратмаучылар да бар иде инде. Дөресен әйткәндә, уңышлы кешене аны бит инде яратмыйлар. Һәм мин ничек эшләп бара идем, алар мине радиодан, телевидениедан әз генә инде ничектер килешү төзи алмадык инде. Шунлык белән әзрәк пауза ясадык. Тик бүгенге көндә үпкә юк, бернинди дә уртак тел таптык. Мин инде уйлыйм, үзебезнең мотор җырларыбыз белән, яңа җырларыбыз белән, үзебезнең иҗатыбызны шул татар җырында, шул төрле сезнең Барс медианың проектларында күрсәтеп, моторны әйттереп, бергә эшләрбез дип уйлыйм. Анларга бит тамашачы гаепле түгел. Әйе. Монда барыбыз икебез арасында гына әзрәк бәхәс булды. Була инде, нишәйсең, без бит инде иҗат кешеләре барысы да, алар бит инде характерлы, капризлы дигәндәй, минем дә бит инде үземнең характерым бар, үземнең капризым бар. Иң мөһиме ахыры хәерле булсын. Хәерле булды. Бергә эшлибез. Шуңа күрә инде киләчәктә дә өметләр зур, планнар зур.
Allah tilese belki Liliya senin bilen tege jırlaw ki proyektinde devam ettiririz. Senin ko'nglingda bor hali ol mi? Ey, men bir kişiydi, bu tamaşaçıga da bir kişiydi bitmiştir. Ayy. Motor şunday üzünçelikli, rahat Halykçan. proyekti ey halykçan. Ayy, şundan da şulay. Gommen mena hazır şunday eligide bayga aylanıp qaytabız, şunday köçlü globalizatsiya şartlarında millet için işlegen bir gene kişide ortak tugul. Şoňa görä mene biz koşulup birge işlegen şirakta. Eger de biz nindidir motor produkt bir alabız eken tamaşaçıga. Demek ötken işke salawat hem alga işlerge. Ey, Liliya, dürüst aytasan. Bugünkü künde bizim problemimiz zor. Hazır bunda bir-birimiz karakter körsötüp, nişikdir orjak bilen burulup, ýaly biteli ul problemlaryny oýlarga kerek. Til problemisi, millet problemisi özübizning mene birge jyýylyp, nişikdene bolsa da şuşy tatar jyrlary bilen özübizning tatar tilinde jyrlap, şu tatarlar jyryn jyrlap, her wagtda birge nişikdene bolsa da şu ýoluny alyp barga kerek. Alyp barga kerek, şundan da şulay. Mene tatar jyry degenden festiwalnyň bitin 20 ýyldan artyk taryhy bar hem her artist özünçe bir bizek üstüýeligi festivalga. Hatirlym ele mene ýaňarakna sahnaga kelgen Firdus hem men hatirlym eniňiň şeşekler bilen seni zor dolkunlanu bilen şygyş ýasaganyny ketken. Hem mene biz Nurlatga gaýtgaç interwýuda meňe eniň köp ýyllarlyk silegen edi. Menim iň zor hyýalym edi ulumny tatar jyry sahnasynda görüdik. Sen ol birinji tatar jyryny hatirlysyňmy? Hatirlym. Menim hatirym şunday kişiler. Men her şygyşymny hatirlym, her tamaşaçymny hatirlym. Her emosiýamny hatirlym. Birinji konsertimni hatirlym. Birinji tatar jyryny hatirlym. Ýani kelgeni, bilet algany. Ol wagtda ýagşmasam 3000 gelmesin, 5000 gelmesin indi. Ýani bilet alıp, äli anda biletler ýok. Ýani meňe şeşetler bile gitdi. Ýani hyýaly edi mene äti ülgeş, bir ýyl ötgeç, tatar jyryny görüp oturganda, ýani hyýaly ey ulam, kaçan seni şulay tatar jyrlarynda Kozan sahnelerinde görgen nasip bular indi. Men any konsertda da, birinji konsertimde da etip, eniňe şeşek bile gitip, onda ýylap, tamaşaçy tyryp basyp, onda birge ýylap ütkergen konsert edi. Tatar jyrynda, ýani meňe berilmiş şeşeklerini. Yıllar tüger, ömür yolun barmadır, işler bizi varmaz dalmaz, yüreklerge jimmiş olur, kelip gelir, merkeze yaşap kalı, yanıp kalı. Bu durmuşda iyi gerekli özel sağlık. Bugün de eniň nerse bilen şugullanýar. Ol bitdik ýatargan hatyn kız tugul. Eýtsem bile ýaşamaýsyň eýme. Bugünkü günde 27 üges. Men bilemem şulay. Eş ot bar. Kozlar bar, tawuklar bar, meşkile. Hazır eli şaltyratyp ýatar, kaçan sen meňe furajap gaýtasyň diýip. Allah hakşyn Kimniň furajap gaýtarga mümkinligi bar? Kimniň mümkinligi bar? Opkayta güzelliğini. Opkayta güzelliğini eniğe jum gerek, furaş gerek. Pişenimiz var. Zinhar için akçasını berem. Koytarıp koyuğuz. Koytarıp koyuğuz. Badir rayta güzel benim eniğine. Demek buna şunday halyk, imettik durmaz halyk, ime şunday ýana turgan halyk eniden berilgenmi seňa? Ut. Mine Firdus bir garasaň bitinde aňa bir nerse de kerekmi? Iki ana mine bir Firdus Timayev gana da ana üstübinde ýertip Kazanyň ne ortasında mine degen fatyr alyp koyup bire ala. Şular bit. Anda bizning ide zor. Bilemin. Zinhar için binanlarga ýartyny berem, tırtsın. Ýok, ýani bizning bek energiýaşny ol özüniň tempi bilen ýaşaý. Äle gruppa bilen kaçyp kirgeçde anda barybızda tege şapırtkana oturduk, anda etip kara söz. Jiteklerim ile meşakkatli durmuş yoluna. Firdus bilen sahne her wagt motorlukny talap etýär, zawqly boluny, tendensiýalar artyndan gorap baruny. Hem men hatirlym birinji syomkalarga kelgen Firdus Timayev tüşnüşi startymda boldy, men şiber diýdi. Ha bugün indi ol Kardeşim tur aýtdylar, men şiberme.
Хәзер киресенчә һәр костюм сайланган, биюче каралган, ут куелган, бик тырышып хезмәт куясың син сәхнә костюмнары, образлар өстендә дә бүген. Кем аларны әзерли, ничек аларны әзерлисең? Шулай ук сәхнә костюмнарына күпме акча тотасың бер сезонга? Менә тамашачыны кызыксындырган сорауларга да кирип китик әле. Бик авыр сорау бирдиң. Бик шундый больной сорау бирдиң син миңа. Синең белән карап торабыз, менә бүгенге тамашачы, әле менә хәзер куербыз синең беренче чыгышларыңны, әйме андагы Фирдүс һәм бүгенге Фирдүс шактый аерма бит инде. Но сүздә юк инде Лилия. Һәр кеше үзенең эшен теге профессиональ дәрәҗәдә мотор ясыйсы килсә, ул эшләргә тиеш. Әле бит әле җыр яздым да, мин артист булдым түгел, җыр яздым да, концерт куйдым да, мин йолдыз түгел. Җырны язганнан соң да шоу бер ничек дип әйтим, үзендә эшләргә тиеш. Әле бит әле ул вакытта мин истә, минем ул костюмнарым бүгенге көндә иде. Саклыйсың. Саклыйм. Ул вакытта дизайнер дигән нәрсә дә белмәйек бит әле без. Шулай килешә. Ну барыбер заманына карата инде үзебезчә кинә идек инде. Хәзерге вакытта дизайнерлар эшли senin obrazın üstünde hem büyüşçilerge özümden muzikant yigitlerge, kızlarga her vaktada kömekler diktiremiz, motor olsun deyip yıl sayın әзерләнәбез. Bu yıl benim akşa köbrek kite beyesini etsem şanlısın. Менә bu günlerde biz aldık bir грузовойны яңартtık, 10 milyon lira. Onları tagın istep ut aparatlar aldık, milyon yarımga. Indi kolonkalarını яңартtık, milyon yarımga var indi. Kiyimlerine 1-2 milyonga çıkar, şuna göre çıgımlar köp. Allah çıgımlar talep etip tura. Tik Allah Teala akçasında verip tura. Biz indi işlep tuturabız. Koyadır indi minuslarımız var, videoga karab bilemiz. İlgiri bulmay. Aranjovka yazırga da ilgiri bulmay. Hazırgi vakıtta biteli bizning mene özümüzün ekranga bir tane ekran olgan bilen tügül, onlarga video footajlar әзерләргә кирәк, video материаллар, ул бик четерекле эш, бик кыйбатлы эш ул. Бер генә футаж, менә теге артта бит йолдызлар, нәрсәләр янгыр, аның нормальный футаж салинсәң, ясатам дисәң 50-60 мең тора, мәсәлән. Булай гына әйтәм инде, димәк дә шул сүздә. Аранжовкаларга кыйбатайды, бар нәрсә дә кыйбатайды. Кыйбатланудан бигрәк аның әле белгечләре җитми башлады. Белгечләре җитми, афишалары, календарьлары, флешкалары, күбиннән дә эшли башласаң, тик эшләргә кирәк инде. Әгәр дә эшләмәсәң, җигендә бер Фирдүс 10 ел буе бер сандук башына гына җырлый алмый бит инде. Һәм бер костюмнан гына да җырлый алмый. Һәр вакытта үзеңнең дә эшләргә тиешсең. Менә хәзер безнең илдәге хәлләр бит инде киеренкерәк тора, әйме? Һәм менә безнең соңгы тапкыр күрешүебездә син Казанда, Чаршы янында безнең бит инде зур концертыбыз узды. Һәм син әйтәсең, без сезнең белән без сезгә терәк дип. Бу синең ниндидер бер үзеңнең гражданлык позицияңны белдерүме, әллә моның башка ягы да бармы? Синең социаль челтәрләреңдә дә шулай күп язалар бугаймы? Я укырыннан видеолар җибәреп, синең җырларыңны җырлыйлар. Син нинди хисләр кичерәсең менә шундый видеолар алгач? Всем татарстанцам ассаляму алейкум. Хочу выразить слова благодарности всем тем, кто нас поддерживает в трудную минуту. И хочу отдельно выразить слова благодарности нашему брату Фирдусу Тямаеву за оказанную им поддержку. Желаем тебе, Фирдус, счастья, здоровья, семейного благополучия. Всегда оставайся патриотом нашей страны. Победа будет за нами. Benim en yakın dostlarım bugünkü günde Ukrayna'da, enekәшләрем анда. Алар миңа видеолар җибәрәләр, һәм инде шулай алар гына түгел. Татар егетләре видеолар җибәрәләр, ялгыштыраны тыңлыйлар, сандугачларны тыңлыйлар. Әлбәттә, минем җырларым әзрәк рухландырып, кайф биреп тора икән. Сүздә юк. Benim için bu sıraya gelgende benim
bik köp yakın dostlarım, tanışlarım, enekəşlərim Ukraynada. Tatar yigitləri benim jırlarını tınlap, mine video jiberələr. Tanış bulganlar da, tanış bulmaganlar da. Eğer de benim jırım şu şavur vakitlarda alarga kişesti iken, dert bire iken, elbette benim köngülüme жылы. Biz o yigitlerine biz o yigitlerini özümüz podдержать etmesek, ruhiyaktan selam vermesek, biz sizden bilen dip etmesek, biz kim bulabız indi? Biz özümüzden yigitlerini özümüz şulay podдержать ettirge tiyiş. Men indi bir neçe hayriye konsert yasadım, spesnaz yigitlerge. Sıngısında indi Kazanda bir gerek. Şunda yerekke öterlik konsert buldu ol. Vafat bulgan soldatlarının yanilerin, veylelerin çakırgan eyik. Konsert körsettik, alarga şeşetler bile gittik. Elbette közdeşleri oga. Onların köyüne tügül, minikegine tügül, tamaşaçınıkı. Gömrüte jırın soldatlarga bağışladık. Orta indi videoda. Şu vafat bulgan soldatlarının fotoları vardı. Halk tırı bastı, onları onların yanilerine bağışlap, мәңгілік ut yasap jırladık. Mine indi Ukrayna'dan yigitler özlerinin flaglarını jibergenler. Flag bile gittiler mine. Onları Moskvadan General Zoltov, Udasaveriniye bilen isimli, maktavlı xat hem medal bile gittiler. Şol bu indi PR işin tügel. Onun bilen PR eti bulmay. Men indi patriot yigit bulgaç. Benim yakınlarım, benim bratlarım Ukraynada bulgaç. Men alар bilen birge bulurga tiyiş. Әлі benim hıyalım бар ие Lugansk'da konsert koyurga. Mene ketem indi haber. Eğer de barıp çıksa indi, belki hıyalımda tırmışka aşır. Bu senin özünün inisiyativin, değil mi? Elbette. Bu benim әлі bir tuğan enekəşim, bizden konsert avtobusu bilen Nurlat'tan yigitler jylaşıp, bizden Lugansk'ga mene köpten tügel medikamentler iltip kayttılar. Nurlat'ta mene Tüven Art konsertinde enekəşime rahmet xatı verdiler. Şulay degen ağır vakitта da biz birge bulurga tiyiş. Birge bulurga tiyiş. Hazır emin kileşek turunda söyleşip aldık. Ama sen neşe oylaysan, tağın bir 10 yıldan Firdus Timayev nindi bulur eken? Popülerlik saklanıp kalır mı eken? Hit jırlar tuar mı eken? Nindi prognozlar koyasın sen özün emine kileşekke? Men evliya tügel. Biz bilemiz. Men ayta almayım. Benim hıyalım şul indi. Timayev'nin popülerliği köpmeden bitse de hürmeti bitmesin. Tamaşaçı benim jırlarımdan bitmesin. Benim familiyam, isimim, men oylayım indi tarihka kirip kalgandır deyip, jırlarım tarihka kirip kalgandır deyip. Şuna göre Mine ikilete vakit bitu. Автор olarak özümün jırlarına tanıtı. İsim, familiyamını tanıtı. Nerse olsa da ahırı hayırlı olsun. Men nersege de hazır. Bugün mene Firdus senin için turmuşta en kıymetli bulgan 3 momentini aytdiseler, sen nerseni aytır edin? En zor kıymet nerse indi. Gailem. En kıymet eniyim hem birgine minut mene etimni koytarırım. Eti bilen birgine milsiye şotarırım. Eğer turmuşunu özgertip bulsa. Ayy. Bizden kelgen konağımız tapşırığının alıp barışına özünün sırağını verirge dileyir. Hazır mene men sana sırağlarını köp berdim. Senin sırağın var eken sen ana mena bere alasın. Sen Timayev'ni birinçiden hürmet etesin mi?
hem sina Cemaev'nin ninde sıfatları şey. Türkiye turasını ayt. Турысын айтам, әйе. Давай менә Лилия Симина белән сака 10 ел. Әйе. Давай әйт әле плюсларын, минусларын. 10 ел беләм. Ну, синең плюсларыңны, минусларыңны үзең дә беләсең. Юк, син әйт. Синең әйдә минуслардан Давай, башлап, давай. син кутырып чыгып китмәс өчен. Синең иң зур минусың бик тиз провокацияга бирелү. Кызып китү. Һәм минутында, секундында хәл итеп атырга тырышу ситуацияны. Bu minus. Әйе. Ну хәл итеп ату бит инде, значит, плюска керә. Ә син бит аяк акыл белән уйлап бетереп эшләмисең аны. Суынып түгел, аяк акыл белән. Син менә бик якын булган кешегенә дә авыр сүз әйтеп ташларга мөмкинсең. Шулаймы? Бармы шундай бер? Ләкин азактан суынып, син башкача уйлап, инде аннан соң Җайлыйм. кешегә әйләнеп, җайланып та куярга мөмкинсең. Менә шул Син миңа үпкәләгәнең бармы? Әйт дөрес. Ашу килгән бар. Нәрсә өчен? Әйткәләшкән бар. Ну, әлеге дә баягы менә бәлки оештыру Син моментларында. миңа шул килгән бар да. Мин беләсеңме нинди моментларда? Без синең белән бит кайвакыт сөйләшәдер, әгеме? Без синең белән курсында сәгать 10-да күрешәбез. Унда курсында Фирдус шалтырата һәм әйтә: "Мин Нурлаттан юлга чыктым" ди. Һәм ишектән килеп тә керә. Әз генә менә шул пунктуальлык һәм салкын акыл белән уйлау. Так. Плюсларга килгәндә инде плюслардан мин бик хөрмәт итәм, менә еллар үтеп тә зур дәрәҗәгә ирешеп, кеше булып кала белгән кешеләр. Әле бая әйттең бит, Йылдыз Шире бармы әле дип. Йылдыз Шире бармы әле дип мин синең реакцияңны карарга әйттем. Чөнки кешенең реакциясы Димәк, миндә Йылдыз Шире юк. Йылдыз Шире юк. Йылдыз Шире синдә юк. Һәм кызганычка каршы дип әйтик, без бит инде бик күп кешеләр белән сәхнә артыннан, сәхнә экраннан тыш аралашабыз. Андый кешеләр кимеп бара. Һәм менә бармак белән генә санарлык бүгенге көндә кассовый артистлар арасында син шуларның берсе. Һәм менә шул сыйфат чыннан да Фирдус Тимаевны бүген хөрмәт итәргә мөмкинлек бирә минем үземә. Икеләнү этабы һәм шунда китәргә дип җыенганда өч кеше миңа шалтыратты. Мин синең белән ярдәм итә алсам, мин синең белән булам. Нәрсә кирәк, шуны эшлә. Әйдә, бәлки мин булай эшләсәм, сиңа яхшырак булыр дип. Аның берсе Рифат Зарипов, икенчесе Илсия Бәдретдинова, өченчесе Фирдус Тимаев иде. Шуңа күрә рәхмәт сиңа, Фирдус. Шушы 10 ел дәвамында дуслыкны саклый алган өчен, әлегә сикәлтәле моментларны җайлап, майлап, менә хәзер бергә сөйләшеп утырганыбыз өчен. Ой, рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Менә мин Йылдыз Шире микән әйтәм, мин беләсме, мин кайвакыт кешенең шатлыгыннан, әгәр кинәт кенә кешене шатландырып, кайф алырга яратам. Кешенең менә нидер бәләкәй генә нәрсәгә шатландыра алсам, миңа ул рәхәт. Мин аналардан кайф алам, шулай энергия алам. Без бит менә бик күп инвалид балаларга ничек кенә булса да ярдәм итәргә тырышабыз. Әлбәттә, анда безнең ярдәм түгелдер инде ул. Тик кайвакыт менә җыелган сумма акчалар җыелса, рәхәт инде шул хәтле. Әлбәттә инде. Ул бит сиңа бер төрле рәхәтлек булса, алган кешегә сөенечен итә. Аннан соң безнең Коръәндә дә бар бит теге, кем ятим баланы юатып башыннан сыпыра, күпме чәч бөртеге өчен әлегә шуның кадәр савап бирмен дигән. Ну, артык кай бар инде, менә мин әле Лилия килгәндә уйлап килдем. Без синең белән 10 ел таныш. Әйме, менә кара, бу альбомны син ясап биргәнең. Әйе. Бу Резиданың йөкле чагы, сезнең беренче балагызны көткән чак. 2014 Минем ел. әле шундый фотограф буларак та сынаган вакытым үземне. Менә бит нинди истәлек калган, әйме? Беренче тапкыр әти-әни булырга җыенган вакытыгыз. Бу минем иң ямьсез чак. Әле тешләрдә туры түгелме? Әйешләрдә монда 2 чүмкә керә бит. Чәч тә үзгәрмәгән. Дөгән нәрсә икән? Ләкин тамашачы бит сине менә шундый итеп кабул итте, Фирдус. Итте, ну
Kabul etse de indi barabir Үзгәреп торасы килә. үзгәреп торасы килә. Акырам нәмәриздә монда кыз бала күлмәге тотып тора. Сезнең бармы хыялда? Һәм сезнең бит син бит ике егет әтисе. Кыз бала әти-әнисе булу теләге бармы сезнең гаиләдә? Киттем мин. Фирдус Тимаевтан туган кыз, Аллам сакласын. Нәрсә дип Түктәле ниге ул? Усал кыз булырга мөмкин ул Фирдус. Ай-яй. Алай уйлаймысыңмы? Юк, бәлки ул Резидәгә ошар. Тана исәбер. Резидәгә шарым икән. Аллаһ Тәгаләдән сорыйм инде. Безнең йортта булса не 4-5 бала. Вот, урын җитә, ризык бар. Һәрбер бала үзенең ризыгы белән туа. Сүздә юк. Кыз булган иде башкачарак, әзәрәк энергия ди. Фәрештәләр канат җәдиләр. Фәрештәләр канат җәдиләр. Һәм әти кеше бирәк тә үзгәрә диләр инде. Безнең генә бер туган инде Кашфирзәрәмнең кызы бар, кичкенә генә. Шу күреп тора, сагындыра, шунда юксындыра. Әйткән сайын без аны инде кушак урынына күтәреп кенә йөрибез. Ул үзеннән гам яхры инде. Кемнәр булар дип. Минем җарга мәш китерә ул. Шуңа күрә насыйп булсын. Аллаһ Тәгалә безнең йортка бирсен. Хыялларда бар. Хыялларда бар. Фирдусовны күтәреп йөрү. Әй. Бәләкәй. Насыйп булсын, әле алда бик күп куанычлы, шатлыклы һәм син көтелмәгән дә килә торган шатлыклар алда көтеп торсын гаиләңә һәм иҗатыңа әлбәттә зурдан-зур уңышлар телибез. Тамашачыга әйтеп калырга теләгән фикерең, теләкләрең булган. Беренчедән Лилия сиңа бик зур рәхмәт. Чыннан да инде без синең белән бер 4 еллар инде бик мондай тиге инде әле әңгәмә оештырган юк идек. Бик күп нәрсә югалтканбыз икән. Әйе. Сәясәт сүзләр күп икән. Бик күп хатирәләр. Бик зур рәхмәт. Менә шунда яңа проект тапшырып җибәргәнсең. Әле без аны үзебез карап торганда дәртләнеп, канатланып торабыз бит инде. Яраткан тамашачыма нәрсә итәсе килә. Әнинең сүзләрен әйтәм инде. Теге мин улымны таптым, сез аны күтәрдегез дип. Илебез тыныч булсын. Стәлебездән ризык бетмәсен. Безнең кайгы да бер, шатлык та бер. Вакытлар гына төрле. Әгәр дә минем концертыма тормыш авырлыкларын арынып, минем концертларыма килеп, кайф аласы икән, әз генә авыр тормышларыгызны, авыр моментларыгызны онытып торып, әзрәк дәрт аласы икән, әлбәттә минем йөрәгемә җылы. Сезгә бик зур рәхмәт. Сез мине үстерәсез, сез мине тәрбиялисез, зиһен бирәсез. Сезнең аркада мин Фирдус Тимаев. Күңелдә күп сөйләсе сүзләр күп. Тик менә ничектер теге икенче Фирдусның күңеле килеп керә дә моңсуана башлый. Җитмәсә бит инде дәртләнеп әйтергә тиеш. Мин сезне просто люблю и все дип. Күршәбез дип. Күрешәбез, әйе. Күрешергә насыйп булсын. Шул. Барыс медиа компаниясына зур рәхмәт. Мин уйлыйм, бу тапшыруны тиздән карарбыз дип. Алла бирсә. Ярар. Сау булыгыз, рәхмәт. Рәхмәт.